Хадис дәресебезне дәвам итәбез. Альхамдулилләһ, без бүген 19 хадискә җиттек. 19 хадиснең исеме Ихфазиллаһа яхфазук. Аллаһ Тәгаләне, Аллаһны сакла, ул сине саклар дигән исеме. Шундый исем астында бу хадис. Аллаһны сакла, ул сине саклар. Ягъни икенче төрле әйткән вакытта Аллаһ Тәгалә безне сакласын өчен без аны сакларга тиешлебез. Аллаһ Тәгаләне әлбәттә без саклый алмыйбыз, анырга сак кирәкми, охрана кирәкми. Монда сүз бара Аллаһ Тәгаләнең динен саклау. Бер нигә дә карамыйча Аллаһ Тәгаләнең динен саклау. Аның чикләреннән чыкмаска, аның кушканнарын үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга һәм менә бу була җәмәгать Аллаһ Тәгаләне саклау. Ягъни монда нәрсәне саклау, динне саклау турында сүз бара. Әгәр берәү белән син дин хакында бәхәсләшәсең икән, Аллаһ Тәгаләне яклап Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламне яклап сүз көрәштерәсең икән, бәхәскә керәсең икән, динне яклап, берәрсенә намазның кирәклеген аңлатасың икән, яки харамнан тыясың икән, бу шулай ук нәрсә була? Бу Аллаһны саклау була. Аңлашыламы? Менә җәмәгать, моны икенче төрле дә әйтеп була. Ничек әгәр Аллаһ Тәгалә сине сакласын дисәң, без Аллаһ Тәгаләнең динен сакларга тиешлебез. Менә без бит аны ул сүзне күп кулланабыз, Аллаһ сакласын дигән сүзне, әйме? Менә шуңа күрә, әгәр дә бер кеше әйтсә, Аллаһ сакласын диеп, үзе дин тотмый торган булса, Аның Аллаһ Тәгаләнең фарызларын үтәми торган булса, тыйганнарыннан тыелмый торган булса, без анарга әйтәбез, ул сине саклый, әгәр дә син аны сакласаң дип, ягъни динен сакласаң дип. Аллаһ Тәгалә һәр вакытта әйтә, менә иң беренче адымны Аллаһ Тәгалә безгә, үзебезгә ясарга куша. Беренче адым. Менә бу хадисне алсак, Пәйгамбәребез әйтә, бу хадистә Габдуллаһ ибн Аббаска әйткән ул аны. Кечкенә малай, 9 яшьлек. Анарга әйткән, сиңа өйрәтимме ди, өйрәтимме димәгән, мин сиңа өйрәтәм ди шундый сүзләр ди. Шундый матур иттереп, шушындый ягымлы, мөлаем иттереп, шушы малайга дәшә. Ул абзыйсының улы Абдулла ибн Аббас. Габбас пәйгамбәребезнең абзыйсы, э, аның улы Абдулла. Пәйгамбәребез үлгән вакытта анарга 11 11 12 яшь кенә була. Ул иң яшь сахаба. Шушы малайга матур иттереп дәрес биргән җәмәгать. Бу анарга биргән дәрес бөтен аның өммәтенә бөтенесенә дә кагыла. Әгәр Аллаһ Тәгалә сине сакласын дисәң, беренче адымны син ясарга тиеш. Ул вакытта менә шушы динне сакларга тырышсаң, Аллаһ Тәгалә сине саклый. Беренче адым бездән. Мәсәлән, әйтик, әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтә, «Э, миңа ди, әгәр дә бер кеше ди, менә шуның кадәр бер сөям 5 дип атала инде ул. Менә шушы хәтле, әгәр дә ди, э, якынайса, мин анарга бер терсәк озынлыгында якынаермын ди. Әгәр ул миңа шушы бер терсәк якынайса, мин анарга бер адым якынаермын ди. Кем башларга тиеш? Шуның кадәр араны кем уза? Ягъни нәрсә бу ишарә кыла, намек. Әз генә үзгәрә башлады миңа таба. Мин сиңа нәрсә ди, күбрәк адымны ясыйм ди. Аллаһ Тәгаләдән күбрәк. Мәсәлән, тагын әйтә Аллаһ Тәгалә: "Фазкуруни азкуркум". Укыганыгыз бармы Бакара сүрәсендә бу аятны? Фазкуруни азкуркум. Мине искә алыгыз, зикр итегез. Мин сезне искә алырмын ди. Кайсы зуррак моның? Безнең искә алумы, Аллаһ Тәгаләнекеме? Менә күрәсезме? Ләкин Аллаһ Тәгалә мин сезне искә алам, сез мине искә алыгыз дими. Мине сез искә алыгыз, мин сезне искә алырмын ди. Димәк, кемнән башланырга тиеш? Үзгәрү бездән. Аллаһ Тәгалә язган инде, шулай язган инде дип әйтеп, э, димәк, монда Аллаһ Тәгалә алданырга кушмый. Беренче адымны мин миңа э, таба ясагыз ди. Икенче тагын аят бар. Алар күп инде. Мәсәлән, берсе Вәлә янсуранналлаһу мән янсуру. Ярдәм бирер Аллаһ Тәгалә шул кешегә, әгәр ул кеше Аллаһка ярдәм итсә ди. Монда аңлыйсыз инде Аллаһка ярдәмнең ничек икәнен. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә ярдәм кирәкми анарга. Фәрештәләрне төзегән, аның да ярдәме кирәкми. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Дин, диненә ярдәм итегез, бөтен көчегезне куегыз динне тотарга, динне таратырга ди. Менә шулай булсагыз ди, вәлә янсуранналлаһу мән янсуруху. Кем аңа ярдәм итә, Аллаһ Тәгалә анарга һичшиксез ярдәм итәчәк ди. Кемнән башлана тагын? Бездән, тагын бездән башлана. Шуңа күрә онытырга ярамый. Аллаһ сакласын, Аллаһ сакласын. Әй Аллаһ Тәгалә саклый ул. Ләкин Аллаһ Тәгалә бездән, үзебездән башларга куша. Тагын икенче аят. Бу аятлар бөтенесе Коръәндә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна Аллаһ ла югаййиру ма биқаумин хатта югаййиру ма би анфусихим." Аллаһ Тәгалә бер генә халыкны да үзгәртми, әгәр алар үзләре үзгәрә башламасалар ди. Күрәсез? Димәк, гел безнең беренче инициатива бездән булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итсен, безне ташламасын, э, безгә һәр вакытта булышып торсын, ярдәм итсен, ташламасын дисәк, без аны ташламаска тиеш. Менә бу хәдистә э, Габдуллаһ ибн Габбаска Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Э, шушындый сүзләр өйрәткән. Ул кай вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм өйрәтимме дип сораган. Ул беләсезме, менә ул бик мөһим бер әйбер. Сүзне башлар алдыннан өйрәтимме дисәң, ул әле пәйгамбәребез кай вакытта өчәр тапкыр кабатлый торган булган. Нәрсә өчен? Чөнки ул вакытта кешенең игътибары арта. Ә бу балага мин сиңа өйрәтәм дигән. Инни уаллимука калимат, калимат. Мин сиңа кайбер сүзләрне өйрәтәм дигән Габдулла ибн Аббаска. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, нәрсә дип әйтә? Иң беренче Абдулла ибн Аббаска радияллаһу анһума э, баштан килә хәдистә кунту хальфан наби саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Мин ди пәйгамбәрнең артында идем ди саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Кем әйтә? Абдулла әйтә. Абдулла әйтә, мин пәйгамбәрнең артында идем. Ягъни икәү атта э, утырып бара торган булганнар инде. Пәйгамбәребез алда, ул аның артында. Фәкалә, я гуләм, эй бала дип әйтте ди. Гуләм дигән сүз гарәп телендә гуләм бала. Ул подростокка әйтелә. Подростокка үсмер. Яшүсмер балага әйтелә, 9 яшькә хәтле булган шушы балага әйтелә инде. Я гулям, эй бала дип. Ягъни матур иттереп, менә әйтәбез бит әле без эй балам дип, әйме? Менә бу шуның кебек. Эй балам, эй балакаем. Хәтта гореф-гадәт буенча улым дип тә әйтү бар, әйме? Урыслар әйтәләр, сынок дип әйтәләр, моңа, әйме? Э, бөтенләй таныш булмаса да бит. Менә шуның кебек. Бу гулям бала дип, эй бала дигән. Бу кем? Абзыйсының улы пәйгамбәребезнең. Һәм әйтә: "Я гулям, инни угаллимука калимат." Мин сиңа ди кайбер сүзләрне ди өйрәтәм дигән. Ихфазиллаһа яхфазук. Сакла Аллаһны, ул сине саклар ди. Ихфазиллаһа Тәҗидһу туҗаһәк. Сакла Аллаһны, син аны каршыңда табарсың, ди. Күрәсезме ничек? Сакла Аллаһны, син аны каршыңда табарсың. Ике тапкыр әйткән җәмәгать ихфазилләһ дигәнне. Менә без ул сүзне ишеткәнебез бар бит инде. Мәсәлән, Коръәнне яттан белүчеләргә нәрсә дип әйтәләр? Коръән хафиз. Хафиз кем ул? Хафиз ул саклаучы, ягъни Коръәнне тулы Коръәнне э, йөрәгендә, күңелендә саклый торган кеше бит. Ә монда Аллаһ Тәгалә җәмәгать шушы кешене үзенең саклавы астына ала. Менә күрәсезме, җәмәгать, әгәр Аллаһ Тәгалә ул кешене сак астына алса, сез миңа әйтеп кара, э, э, әйтеп берәр батырчылык итәме берәр кеше, анарга берәр зыян китерә алырга? Беркем дә зыян китерә алмый. Аны яклавы астына ала торган була. Шуңа күрә кеше Аллаһ Тәгаләне бөтен көче белән аның динен сакларга тырышырга тиеш. Ну, беренчедән, Аллаһ Тәгаләне саклау, аның кушканнарын үтәү, тыйганнарыннан тыелу да, бусы обязательно бит инде моның, әйме? Моның аркасында, шуның сәбәпле, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ул миңа якыная ди. Миңа ди якынай якынаю мөмкин түгел ди, мин кушканнарны үтәми торып ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Фарызларны үтәсә ди, ул миңа якыная ди. Бусы бер бит. Ну, тыйганнарыннан тыелу да шулай бит инде. Фарыз бит инде тыйганнан тыелу. Һәм икенче әйбер бар әле тагын. Но синең өстеңә Аллаһ Тәгалә аны йөкләмәгән, ләкин шушы йөкләнмәгән булса да, син шушы әйберләр белән Аллаһ Тәгаләгә якынаясың тагын. Бу сөннәт, сөннәт әйберләрне. Мәсәлән, сиңа гөнаһ булмый, бер әйберне эшләмәсәң. Мәсәлән, намаздан соң тәсбих әйтмәсәң, сиңа гөнаһ буламы? Юк. Э, сиңа э, тагын биш вакыт намазның сөннәтләре бар, әй бит. Менә аларны укымасаң да гөнаһ юк, әй бит. Ләкин гөнаһ булмаса да, син хәзер шушы сөннәтләрне үтисең, төнге намазларга торасың, духа намазларын укыйсың, Э, аннары соң тәравих намазларын укыйсың, башка шушы өстәмә гыйбадәтләрне кыласың, син шушы гамәлләрең белән Аллаһ Тәгаләгә якынаясың, аны саклыйсың динне. Һәм Аллаһ Тәгалә сине саклый. Һәм беләсеңме нәрсә? Ответ нинди? Аллаһ Тәгаләдән. Хәтерлисезме ул хәдисне? Әгәр дә ди, ул миңа ди, нәфел, дополнительный, нәфел гыйбадәтләр белән ди, якынайса ди ул кеше ди, мин ди, шуның кадәр ул миңа ди, якын булыр ди, дополнительный нәфел гыйбадәтләрне эшләсә, мин аның күрә торган күзе булырмын. Күрәсезме нинди? Мин аның күрә торган күзе булырмын ди. Ишетә торган колагы булырмын ди. Тота торган кулы булырмын ди. Йөри торган аяклары булырмын ди. Аллаһ Тәгаләне саклау дин өчен тырышуыңның нәтиҗәсе буларак. Нәрсә дигән сүз ул? Күзең Аллаһ Тәгалә Хәзер әйтә, мин аны күрә торган күзе. Син ул күз белән, әйме? Фәкать Аллаһ риза булган әйберләрне генә э, карый аласың. Аңлашыламы? Бу колагың белән сиңа ялганны, кирәкмәгәнне, көлдергечләрне, э, гайбәтне, сүз йөртүләрне, кеше турында сөйләгән сүзләр сиңа ноль внимание була. Әле сөйләсәләр, синең тәнең чымырдап китә торган була. Менә синең Аллаһ Тәгаләне аны ишетә торган колагы ди. Син ул риза булмаган сүзләрне тыңлый алмыйсың хәзер. Аңлашыламы? Менә кулың, шушы кул белән Аллаһ ризалыгы өчен генә син эшли аласың. Шушы аякларың Аллаһ Тәгалә биргән ике зур нигъмәт, Аллаһ Тәгалә күрсәткән урыннарга гына йөри ала ул синең. Ул монда менә җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, шөкер итеп бетерерлек түгел. Сезнең менә җәяүләп ике аяк белән килдегез бит инде нәрсәгә? Сагынып, көтеп килдегез дәрескә, әйме? Аллаһ юлында. Мин аның йөри торган аягы булырмын ди. Әгәр дә кешедән Аллаһ Тәгалә риза булмаса, аның ике аягы сау сәламәт булса да, ул монда килә алмый. Юк, килә алмый. Шушы колагы белән монда килеп тыңлый алмас иде шушы хадисләрне, әгәр дә Аллаһ Тәгалә анардан разый булмаса. Димәк, без шатланырга тиешлебез, Аллаһ Тәгалә безне шушы кешеләр арасыннан кылган. Безне, димәк, Аллаһ Тәгалә ярата дип кабул итәргә кирәк. Чөнки динне ул кемгә бирә? Яраткан кешесенә бирә. Яраткан кешесе килеп хадисләр тыңлый, хадисләрне өйрәнә, яза, аны башкаларга тарата, Коръән укый, шушы дәресләргә килә, Аллаһ Тәгалә аны сайлап алган. Байлыкны да, сәламәтлекне дә, акчаны да, машинаны да, яхшы өйне дә, яраткан кешесенә дә, яратмаганына да бирә ул аны. Ләкин менә шушылай динне өйрәнүне санаулы кешеләргә генә бирә. Яраткан кешеләренә генә. Ә кем башларга тиеш бу әйберне? Адәм баласы үзе бит. Аллаһ Тәгалә гаепле түгел. Димәк, кеше үзенең өеннән чыгарга тиешле. Чыгып китәргә тиешле үзенең өеннән Аллаһ ризалыгы өчен. Менә җәмәгать, Тәүбә сүрәсе бар, 24 аятендә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Әйтте, сезнең ди әтиләрегез, әниләрегез, сезнең хатыннарыгыз, сезнең улларыгыз, сезнең кардәшләрегез, сезнең ди иләрегез, карагыз җәмәгать нәрсә дип әйтә, иләрегез, сезнең җыйган малыгыз ди, әгәр дә Аллаһтан һәм аның пәйгамбәреннән сөеклерәк булса, газап килгәнне көтегез ди Аллаһ Аллаһ Тәгаләнең ди бер-бер әмре белән берәр нинди әйбер белән килгәнен көтеп торыгыз ди. Беләсезме? Сезнең ни өчен ул аерым әйтә өйләрегезне? Менә хәзер безнең өйләребез иң комфортный өйләр хәзер, шулай бит? Шушы өйдән түшәгеңне калдырып, намазга азан әйткәннән соң чыгып китә алмасаң намазга. Нәрсә ди? Көтеп торыгыз ди. Аллаһ Тәгаләнең бер-бер газабы белән, бер-бер әйбер белән килгәнен көтеп торыгыз ди. Что-то настораживает бу әйме рус әйтмешли. Аллаһ Тәгалә конкретно әйтми, менә шушындый газап белән килә ди. Берәр әйбер белән килгәнен көтеп торыгыз ди. Фатараббасу хатта яти Аллаһу би әмри. Аллаһның юлында җиһад кылудан да сөеклерәк булса шушы өйләрегез ди. Менә беләсезме, бу нинди зур әйбер, Аллаһ Тәгаләне саклау. Э, Пәйгамбәребез ни өчен саллаллаһу алейхи ва саллям иртән иртәнге намазны һәм ястүне монафиклар өчен авыр дигән. Монафиклар өчен авыр ди. Габдулла ибн Гумар әйткән, радияллаһу анһу, беләсезме? Габдулла ибн Гумар әйтә. Кем ул? Габдулла ибн Гумар? Гумар ибн Хаттабның улы, улы, улы. Гумар ибн Хаттабның улы нәрсә ди? Без ди, әгәр дә ди, иртә, иртә белән һәм ястү намазларында ди, кешене ди, югалтсак ди, күрмәсәк ди, без аның хакында начар уйлар уйлый башлый идек. Начар иттереп уйлый башлый идек ди ул кешенең дине хакында. Аның турында начар уйлый башлый идек, яхшы уйламый идек ди аның турында. Беләсезме? Нәрсә бу? Аллаһ Тәгаләнең динен саклау бит инде бу. Менә без э, гаҗәпләнергә мөмкинбез, ни өчен менә Аллаһ Тәгалә ярдәм итми. Билгесе, билгеле нәрсә өчен икәнлеге. Син шундый булган, таркау булганга күрә, таркау булганга күрә Аллаһ Тәгалә ярдәм итми. Менә бу җәмәгать э, саклау. Аллаһ Тәгалә сине саклау, саклар ди. Ничек җәмәгать нәрсәләрдән саклый? Карагыз җәмәгать менә. Синең тәнеңне, акылыңны җүләрдән алып китәргә мөмкинме, юкмы кеше? Алла сакласын. Хәтер югалырга мөмкинме? Мөмкин. Динең дә югалырга мөмкин, хәтта. Бөтен нәрсә таркалып китәргә мөмкин. Саклар сине Аллаһ Тәгалә, әгәр син аны сакласаң ди. Менә җәмәгать, тән турында бер галим була, бик зур галим. Хәзер исемен искә төшерә алсам, э, Табари, Әбу Әбу Таййиб Әт-Табари дигән бер галим озак яшәгән, 102 яшендә үлгән ул. Озын гомер бит, әйме? Менә шул 100 яшьләре тирәсендә бер вакытны корабль килеп туктый, көймә. Көймә бит инде килеп туктагач, менә самолетка трап китерәләр бит әле, әйме? Баскыч инде менә шушылай. Төймәгә, э, көймәгә менә шулай иттереп китереп э, куйгынчыга хәтле көймә килеп туктый да яр буена, көймәдән сикереп төшә җиргә. 100 яшьлек бабай. Хоп иттереп теге спортсменнар кебек сикереп төшә. Аны кызганалар. Анарга әйтәләр инде, үзеңне сакла инде, син бит карт кеше, э, син бит инде болай сикереп йөрергә тиешле түгел, син яшь кеше түгел бит хәзер. Берәр җирең авырттырырга мөмкинсең, аягың, кулың сынарга мөмкин дип, имгәнергә мөмкинсең дип әйткәч, нәрсә дип әйтә, беләсезме? Без ди, мин ди, без яшь вакытта Аллаһны сакладык, Картайгач, Аллаһ Тәгалә безне саклый ди. Беләсезме? Картайган көнебездә Аллаһ Тәгалә безне саклый ди. Чөнки без яшь вакытыбызда ди, Аллаһ Тәгаләне сакладык дин өчен ди. Динне тоттык аның ризалыгы өчен. Димәк, Аллаһ Тәгалә нәрсәне ярата? Үзенең күләгәсе астына кыямәт көнендә җиде төрле кешене Аллаһ Тәгалә кертә, әйме? Җиде төрле. Шуның берсе кем? Яшь егет, яшь кеше инде, яшь егет, яшь кыз Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып үскән, ягъни Аллаһ Тәгаләнең динен саклап. Менә күрәсезме? Аның сикереп төшә корабльдан. Ул болай бусага аша атлап теге сикереп чыкмый, ул биектән сикереп төшә. 100 яшьлек бабай. Менә Аллаһ Тәгалә сине саклар дигән, аягы да сынмаган, кулы да сынмаган. Беләсезме? Сине Аллаһ Тәгалә саклый димәк, тәнеңне егылып аягыңны сындырудан да, егылып кулыңны сындырудан да һәм башкалардан да хәтерең югалып китәргә мөмкин. Акылсыз бутала башларга мөмкинсең. Менә галимнәр әйтәләр, акылларын җуймыйлар, э, хәтерләрен җуймыйлар. Шундый кешеләр Коръәнне гел укыган кешеләр дип әйтәләр. Коръәнне укыган кешеләр, Коръәнне син укыйсың, син Аллаһны саклыйсың дигән сүз бит хәзер. Коръәнне ятлаган, Коръәнне күбрәк укыган кешеләр э, картаеп, менә шушындый картлык зәгыйфьлегенә ирешкәннән соң да, әй бит, э, Коръән укыйлар һәм үз хәтерләрендә үзләренең э, үз көчләре белән һаман әле үлгенчегә хәтле бер билгеле вакыт билгеләнгән бит инде барыбер. Менә үз үзләрен карап менә шулай яшиләр икән барыбер. Ихфазилла, Аллаһны сакла, ул сине саклар. Ә безнең җәмәгать э, хәтерләребез начарайса һәм э, гомумән хәтер начараю ул э, галимнәр әйтәләр, ул нәрсәдән? Ул гөнаһ күплектән. Гөнаһ күплек аркасында хәтер начараеп китә. Ялгышмасам, Имам Әхмәд әйткән бер вакытны онытып э, оныта башладым да ди. Бер э, уйладым ди, күпме э, нәрсә нинди гөнаһ эшләдем икән дип. Җәмәгать, алар бит әле исәпләп утырганнар, нинди гөнаһ эшләдем икән, гөнаһ эшләмәгәннәр дә алар шундый күзгә күренерлек. Аннан соң исемә төште ди, бер хатынның ди чәлтерен ди күргән идем ди, чәлтер. Менә, менә шушы урын инде. Ул, э, ул аны махсус карамаган да, ул аны күргән. Җил, мәсәлән, өреп ачкан булырга мөмкин, шулай бит? Шул тәэсир итте ди минем ди хәтеремә ди. Әйе. Алар шул хәтле диккать белән тикшереп үзләрен э, ревизия ясаганнар үзләрен. Без бит ревизия ясыйбыз кешегә. Шулай бит? Менә үзебезгә ревизия ясарга кирәк. Менә шул кеше котыла. Менә болар бөтенесе Аллаһ Тәгаләне саклау. Һәм әйтә, ихфаз, э, ике тапкыр әйткән бит инде. Ихфазиллаһа таҗидһу туҗаһак. Туҗаһак дигән сүз каршыңда. Менә Аллаһ Тәгалә берәр ярдәмгә мохтаҗ булган вакытыңда ул синең яныңда була инде. Ул синең каршыңда була, ул синең яныңда була, ул сине үзе шушы авырлыктан, мәшәкатьтән э, чыгарачак. Уйларга ярамый, әгәр син хәзер, мәсәлән, Аллаһ кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшисең икән, ул син э, син бер вакытта да сынауларга дучар булмыйча, э, сынауларсыз яшисең дигән сүз түгел. Бер авырлыкка сынау өчен эләгәсең син, ләкин Аллаһ Тәгалә сине ул авырлыктан үзе алып чыга торган була. Әй, үзе бирә, үзе ала. Менә шулай дип аңларга кирәк. Мәсәлән, э, әйтик, э, Юнус алейхиссалам Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре. Ләкин ул шул хәтле дингә өнди-өнди халыкның мәнсезлегеннән шул хәтле э, туя, кабул итмиләр. Туя. Адәм баласы шундый бит инде. Ул туя да һәм шәһәрдән чыгып китә. Аллаһ Тәгалә әйтә, шәһәрдән чыкма ди. Ул шәһәрдән чыккач бит инде көймәгә керә дә, көймәдәгеләр аны аны утырталар, давыл куба. Һәм давыл купкач, Юнус галәйһиссәламне аннан соң диңгезгә ыргыталар. Шобага салалар баштан, шобада бөтен гел Юнус пәйгамбәр чыга инде. Үлем куркынычы бит инде бөтенесенә. Гел ни чыга шобага Юнус галәйһиссәлам. Юнус галәйһиссәламны аннан соң диңгезгә ыргыталар. Диңгездә балык йөзеп килә, зур балык, кит. Кит йота. Бернинди тешләренә эләкмичә, бернинди теге ертмыйча, балык карны аның өчен нәрсә була? Төрмә. Ул шушында бер туктаусыз Аллаһыны мактап, тәсбих әйтеп, дога кыла. Үзегез беләсез ничек. Ла илаһа илля ант, субханака инни кунту минал залимин. Пәйгамбәребез әйткән шул дога белән әгәр берәү дога кылса, сораса хаҗәтен, ул кешегә Аллаһ Тәгалә һичшиксез җавап бирәчәк. Ла илаһа илля ант, субханака инни кунту минал залимин. Синнән башка илаһ юк, Раббым, мин залимнардан булдым, ягъни үз-үземә э, начарлык, явызлык эшләүчеләрдән булдым ди. Һәм шушыны хәзер карагыз, җәмәгать, бу караңгы балык эчендә әй бит, караңгыда мөрәҗәгать итә Аллаһ Тәгаләгә. Диңгез караңгы, кап-кара. Шундый куркыныч бит инде, әйме? Һәм төн караңгысы. Аллаһ Тәгалә әйтә, өч кат караңгылык ди астыннан ди, ул миңа ди мөрәҗәгать итте ди. Фәрештәләр ишетәләр дә аның тавышын. Таныш тавыш ди, каян килгәнен белмибез диләр. Фәрештәләр белми. Каян килгәнен белмибез ди. Таныш кешенең тавышы диләр. Ла илаһа илля ант субханака инни кунту минал залимин дип дога кыла бит инде. Аллаһ Тәгалә аны коткардык ди, балык э, карныннан ди, балык эченнән. Беләсезме? Игътибар итегез, җәмәгать. Вәләүлә ин кана минал мусаббихин. Әгәр дә ул элек, элек Аллаһны зикр итмәгән булса ди, Аллаһның ризалыгы өчен, ягъни динне аның ризалыгы өчен тотмаган булса, тәсбих әйтмәгән булса, намаз укымаган булса, ул ди балык карнында калыр иде ди. Аллаһ Тәгалә аны менә шушы балык карнында вакытында кылган догасы өчен түгел, элек кылган догалары өчен, зикр тәсбихлары өчен коткара. Димәк, нәрсә бу? Аллаһны сакла, ул сине саклар. Әгәр дә хәзер без уйласак, карале, пәйгамбәрне дә Аллаһ Тәгалә шундый зур сынау белән сынагач, ул бит инде башкаларны ник сынамасын, шулай бит? Шуңа күрә, әгәр дә сине Аллаһ Тәгалә сыный икән, белеп тор, Элек әгәр дә син нинди дә булса бер изгелек, Аллаһ ризалыгы өчен син динне тоткансың икән, һәм шуның аркасында Аллаһ Тәгалә сиңа юлны ачып җибәрә. Менә хәтерлисезме теге хадисне? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, өч кеше бар булган ди, өч кеше. Бәни Исраилдә, бу яһүдләр арасында. Алар юлда барган вакытта караңгыга калалар да, э, кунарга урын эзлиләр дә, тау куышына керәләр. Әйе, тау куышында болар хәзер э, кунарга урын таптылар, өчесе дә кереп яттылар. Ләкин сынау шунда башлана. Тау башыннан бер зур бер таш төшә дә, тау э, куышын менә шулай иттереп э, томалап куя менә шулай. Тауга керә торган мәгарәне, пещераны томалап куя. Хәзер болар бит эчтә калдылар. Кузгатырга, төртергә бернинди мәгънә юк. Таш шуңа зур. Хәзер болар э, үзара сөйләшәләр. Монда бит әле бернинди теге фонарь да юк, лампочка да, ни дә кап-караңгыда. Һәрберсе, әйме, шулай сөйләшәләр баштан, һәрберсе Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә э, тиеш. Үзенең бер изге гамәлен искә алырга тиеш. Һәм шушыны, әй Раббым, синең ризалыгың өчен эшләгән булсам, безне бу бәладән коткар дип сорыйлар. Һәрберсе аерым-аерым. Берсе дә белми, икенчесе, өченчесе беркем дә белми иптәшенең нәрсә сораганын. Берсе сорый. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Э, бу бит инде кыссаны Җәбраил фәрештә килеп сөйләгән. Бу элек булган, бөтенләй әллә кайчан булган хәл бит инде. Берсе әйтә, "Эй Раббым, минем карт әтием бар иде, әнием бар иде" ди. Мин ди сыерларымны саугач, иң беренче сөтне алырга китерә идем ди. Ризык. Балаларыма, хатыныма түгел. Бер вакытны ди сыерлар кайткач, нинди терлек булгандыр инде, сыерларны шул саугач, әти-әнием яныма китердем, алар йоклап киткәннәр ди. Балаларым ди сорый ди, елыйлар ди, әти-әнием уянгынчыга хәтле ди, алар яныннан китмәдем ди. Хатын, хатыныма, балаларыма бирмәдем. Бер нәрсә дә. Башта әти-әнигә. Бу нәрсә Аллаһ Тәгалә бит изгелек эшләргә кушты, шулай бит? Ләкин алар йоклаган вакытта китеп торырга да була иде бит, әйме? Гөнаһ булмый иде. Ләкин бу Аллаһының ризалыгын өмет итеп алар яныннан китмәгән. Бу тагын нәфел, дополнительный эшләгән. Уянгач аларга бирдем дә ди, алар миңа дога кылдылар ди. Һәм ди, эй Раббым, бу эшемне синең ризалыгың өчен эшләгән булсам, безне коткар дип дога кылган. Шыгырдап таш ачыла. Беләсеңме? Таш ачыла, үзеннән үзе бернинди бер кемнең дә ярдәме тимичә, Аллаһ Тәгалә э, үзенең ярдәмен җибәрә шушы вакытта. Бер кем дә ярдәм итми. Белергә кирәк шуны, Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Ну, менә шушылай ачыла, ләкин әле чыгарлык түгел. Икенчесе әйткән, беләсезме? Бусы дога кыла, эй Раббым, мин ди бер кызны ди бик каты ярата идем ди. Бу абызыйсының э, кызы булган инде, двоюродный. Бик каты ярата идем ди. Мин ди, аны ди, үземне китәргә теләдем ди. Һәм ул ди гел баш тартты ди. Зинага чакырган инде. Һәм ачлык ел иде ди бер заманны ди. Ул минем яныма килде ди. Аш, мин, минем ди бар ди. Мин, мин анарга да әйттем ди, «Э, ризык бирә, ашлык бирәм, бодай бирәм, һәм менә шул хәтле алтын да бирәм, минеке булсаң, дип әйттем ди. Риза булды ди. Шул вакытта ди, мин аның инде каршына ди, килә башлагач ди, иттакиллә дип әйтте ди, Аллаһтан курык дип әйтте ди, такуа бул дип әйтте. Бу эшне хаксызга эшләмә дип әйтте ди. Ягъни никахсыз. Мин ди шушы ди иттакиллә дигән сүз Аллаһдан курык, побойся Аллаһа дигән сүз бит инде. Болай турыга тәрҗемә иткән вакытта. Шушы сүз ди мине туктатты ди шушы эштән ди. Раббым ди, шушы эштән мин ди баш тарткан булсам, синең ризалыгың өчен Безне коткар бу бәладән, ди. Таш шыгырдап тагын ачыла. Әзрәк, тагын күпмедер. Болар өчәү бит. Чыгарлык түгел әле. Өченче кеше дога кыла, эй Раббым, мин ди хезмәтчеләр яллаган идем ди, хезмәтчеләргә эш хакын ди, түләргә вакыт җиткәч, һәрберсенә ди эш хакын ди бирдем ди, ләкин ди берсе дә ди бирә алмадым ди. Килмәгән. Шушы вакытта. Мин аның ди хезмәт хакын алдым да ди. Җибәргән оборотка инде, әйләнешкә. Сарыклар сатып алган да, шушы сарыклар моның үрчегән, моның акчасына, бу зарплатага. Бу кешенең зарплатасына. Һәм бик зур көтү, көтүлеккә әйләнгән. Бер вакытны бу кеше килеп чыкты ди. Һәм миннән ди зарплатасын сорады ди, эш хакын ди. Алып чыктым да ди, шушы көтүлеккә күрсәттем ди. Менә болар синеке дип әйттем ди. Аныкы, аның аның зарплата юк бит инде, эш хакы юк. Миннән көлмә дип әйтте ди. Эш хакымны бир дә мин китәм. Дип әйтте ди. Юк, менә бу синең эш хакыңа алып үрчетелгән сарыклар. Дип әйттем ди. Мин синнән көлмим, дип әйттем ди. Алып кайтып китте ди, куып. Шатланып. Эй Раббым, бу эшне ди, синең ризалыгың өчен эшләгән булсам ди, ихлас, ихласлык. Безне бу бәладән коткар ди. Дога кыла. Һәм шул вакытта шыгырдап таш тагын ачыла да, тау куышы ачыла һәм болар чыгып, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, аны мактап кайтып китәләр. Шушында әгәр калган булсалар, әй бит, болар бит инде үләләр иде шушында. Тау куышында. Каберлек кебек бу. Мавзолей кебек ниндидер. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларны ничек коткарды? Элек эшләгән изге гамәлләре өчен, изгелекләре, аның ризалыгы өчен, Аллаһ ризалыгы өчен эшләнгән изге гамәлләре өчен коткарды Аллаһ Тәгалә аларны. Менә ихфазиллаһа яхфазук. Ул сине коткарыр, саклар, әгәр син аны сакласаң, Аллаһ Тәгаләне сакласаң. Менә бу җәмәгать димәк, э, бу мисаллар инде. Икенче хадисләрдән шушы э, хадискә куәт бирә торган хадисләр болар. Менә бу өч кеше хакында инде сөйләнә торган э, хадис, ул, ул Сахих Бухарида килә ул хадис. Һәм дәвам итә җәмәгать. Пәйгамбәребез өйрәтә торган сүзләрен дәвам итә. Изә сәәлтә фәсәлилләһ. Әгәр дә сорасаң, сорый калсаң, Аллаһдан сора ди. Нәрсә генә сорасаң да, нәрсә генә теләсәң дә, иң беренче Аллаһтан сора. Вә изә истәанте фәстәгин билләһ. Әгәр ярдәм сорасаң, Аллаһтан гына сора ярдәмне ди. Ничек иттереп моны җәмәгать аңларга була? Әгәр сорасаң, Аллаһтан сора, ярдәм сорасаң, ярдәм теләсәң, Аллаһтан гына телә. Менә кешедән берәр йомышың төшсә сорарга ярыймы, юкмы? Йомышың төшсә, сорарга ярамыймы? Йомыш. Ай, ярый. Монда җәмәгать ширк дигән әйбер юк. Сиңа ниндидер бер ярдәм кирәк. Ләкин синең иң беренче соравың Аллаһ Тәгаләдән булырга тиеш. Иң ахырдан гына түгел, кеше чирләп, әллә кайларда йөреп, дөньяны әйләнеп кайтып, бер каян да бер врач та, мәсәлән, ярдәм итә алмаган вакытта ул әйтергә тиешле түгел, хәзер бөтен өметем Аллаһ Тәгаләдә генә калды ди. Хәзер, я, ахырдан. Бу зур хата. Белдегезме? Аллаһ Тәгаләдән генә сорарга кирәк. Табиб янына барсаң да, берәр механик янына барсаң да, иң беренче Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш. Чөнки ярдәмне Аллаһ үзе генә бирә ала. Беркем дә түгел. Мәсәлән, Ибраһим алейхиссәлам менә ут яктылар, зур ут. Ут янына килеп, аны ыргыта алмадылар. Ут янына килсәң, чөнки үзләре пешәләр. Аны иблис килеп өйрәтә ясарга катапульта. Ерактан катапульта белән аталар аны, Ибраһим пәйгамбәрне. Ибраһим пәйгамбәр һавада очкан вакытында утка таба. Җәбраил алейхиссәлам килә дә, синең берәр хаҗәтең юкмы ди миңа ди. Сорау. Миңа ди, берәр нинди соравың юкмы, үтенечең? Сиңа килгәндә сиңа юк ди. Ибраһим алейхиссәлам. Җәбраил алейхиссәлам шундый сорау бирә. 600 канатлы иң зур фәрештә. Миңа берәр нинди үтенечең юкмы? Моментта, пользуясь случаем, теге сорамаган, әйдә, әйдә, мин дә мин очам утка таба, мине алып кит ди. Сиңа килгәндә юк ди хаҗәтем ди, Аллаһка бар ди. Нәрсә ди? Хасби Аллаһу ва нигъмәл вәкил ди. Миңа Аллаһ җитә, нинди ярдәмче, күркәм ярдәмче ул Аллаһ ди. Менә Аллаһ Тәгалә лиллаһи ма фис самавати ва ма фил ард, җирдәге һәм күктәге булган бөтен нәрсә, бөтен байлык, бөтен милек аныкы. Ут аныкы, су аныкы, җил аныкы, җир аныкы, күкләр аныкы. Аллаһ Тәгалә әйтә утка: "Я нару куни барден ва саламан аля Ибраһим". Эй Раббым, эй, эй ут ди, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй ут, Ибраһимга салкын бул һәм сәламәт бул" ди. Сәламәт бул димәсә, утта туңып үлгән булыр иде ди. Галимнәр әйтәләр. Утта туңып үлгән булыр иде. Ул бит салкын бул диде. Һәм сәламәт бул дип әйтмәгән булса, туңып үлгән булыр иде. Утның кайнарлыгын алды Аллаһ Тәгалә. Ут буйсынды да һәм утның кайнарлыгы бетте. Кем кем булышты? Аллаһ Тәгалә булышты. Нәрсә дип әйтәләр? Сихерче дип әйтәләр. Менә Аллаһ Тәгалә шуның кадәр э, көч иясе. Аллаһ Тәгаләдән генә сорарга кирәк. Ышаныч, доверие полностью Аллаһ Тәгаләгә генә булырга тиеш. Сорарга ярамый түгел. Мәсәлән, э, батасың икән хәзер, суда батасың, әй бит, ярдәм итегез дип кычкырырга ярый. Аллаһ Тәгалә барыбер сиңа җибәрә ул ярдәмне. Әгәр ярдәм сорасаң, истәгантә, нәстәгыйн, нәстәгыйн, синнән генә ярдәм сорыйбыз дигән сүз. У ияка нәгъбуду, сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз. Шушыны җәмәгать аңламыйча укый торган кеше, намаз укый торган кеше сорарга мөмкин бүтән кешедән ярдәмне. Менә мин үзем, мәсәлән, күрде, ишеттем, хаҗда вакытта бер кешенең э, мөрәҗәгать иткәнен пәйгамбәребезгә туп-туры. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мөрәҗәгать иткәнен ишеттем гарәп телендә. Эй, э, пәйгамбәр, безгә булыш, безгә шәфәгать кыл, дип әйтеп, туп-туры аның үзенә. Менә җәмәгать, бу нәрсә? Бу ширк, многобожие. Пәйгамбәребезнең шәфәгате бар бит инде, ләкин Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз без аны. Аның шәфәгатен насыйп ит дип. Аллаһдан башка беркем дә шәфәгать кыла алмый, яклый алмый. Менә туп-туры анарга мөрәҗәгать итүчеләр бар. Димәк, кабергә барып. Менә ул хәзерге вакытта Дагестанда, Чечня якларында безнең дә менә шушындый урыннар бар, Хуҗалар тавы. Кешеләр, э, надан кешеләр тавыкларын күтәреп, сарыкларын багажникка салып алып баралар шушында изгеләргә э, шунда корбан чалып, изгеләргә корбан чалып, алардан э, ярдәм сорыйлар. Берсе авыру, берсенең хатыны бала таба алмый, берсенең ниндидер бер теге йомышы бар, ниндидер хаҗәте бар, бурычларыннан котылырга. Анарга әйткәннәр, менә хуҗаларга барып корбан чалырга кирәк. Хуҗалар кемнәр? Хуҗалар нинди кешеләр алар? Хуҗалар, ягъни изгеләр диләр инде алар аны. Димәк, алар аша, алар аркылы, димәк, алар ул хуҗаларның күңеле булса, күңеле булса, кара, безнең яныбызга килделәр, корбан чалдылар, дип әйтеп, димәк, алар хәзер Аллаһ Тәгаләдән синең өчен сорыйлар була инде аннан соң. Ягъни бу ширк. Менә хуҗалар тавына элек тә барганнар, хәзер дә йөриләр. Хаҗга да бармыйлар, умрага да бармыйлар. Менә шушында безнең әле әйтәләр, безнең үзебезнең изге урыныбыз бар. Без хаҗга шунда барабыз дип әйтеп, менә наданлык нәрсә эшли. Менә хәзергесе вакытта ничек иттереп ширк башлана җәмәгать? Нух пәйгамбәр э, ничек иттереп ул вакытта сыннарга табына башлаганнар? Сыннар. Баштан Иблис килгән дә, аларның изге булган, изге юлда йөри торган бабалары үлгәннән соң, оныта күрмәгез инде дип әйтеп, аларның сыннарын ясарга кушкан, сыннарын. Менә җәмәгать куйдылар, безнең олы галим бар, Шиһабетдин Мәрҗани. Мәрҗанигә бюст ясадылар. Менә шунда мин тигентем, аны куйдылар инде. Менә сыннар ясау, изгеләштерү. Иблис баштан онытмаска сүрәтләрен хәтерлиләр бит әле. Баштан ясагыз дип әйткән. Гыйбадәт кылмаганнар. Күпмедер вакыт узгач, Иблис әйткән, шушы кешеләрнең яңа поколениесына килеп әйткән, сезнең бабаларыгыз бит э, дога кылган вакытта шушы сыннар янында дога кылалар иде дигән. Шушы сыннар янында дога кыла башлаганнар, Аллаһ Тәгаләдән сорап. Әйе, янында гына. Аннары поколениелар үзгәргәч, Иблис килә дә әйтә, сезнең бит бабаларыгыз сыннардан, шушылардан, изге бабайларыгыздан сорыйлар иде, дип әйтеп, шушы адаштырган тагын, шушы сыннардан туп-туры сорый башлаганнар аннары. Ул тик торганда болай гына килеп чыккан әйбер түгел. Шуңа күрә шайтан ул бер адым, бер адым менә шулай итеп үзенә ияртә. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез монда өйрәткән Габдуллаһ ибн Аббаска радияллаһу анһума өйрәткән сорасаң Аллаһдан сора, ярдәмне теләсәң Аллаһдан телә дигән. Аллаһ Тәгаләдән телә. Һәм гомумән җәмәгать инде булдыра алган эшне инде әлбәттә Кешедән сорамаска өйрәткән пәйгамбәребез. Болай да кешедән сорамаска, кешегә бәйле булмаска. Ничек кенә менә э, независимый. Ул булдырасың икән, үзең эшлә. Хәтта камчыңны да үзең төшеп ал дигән. Атта барган вакытыңда чыбыркың төшеп китте икән, э, кардәш алып бир әле, димә, төштә, ни, үзең ал. Нәрсәгә өйрәтә бу? Кешене независимый булырга, э, ягъни үзең үзең эшли ала торган эшне үзең эшләргә э, өйрәтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Дәвам итәбез һәм әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм: "Вәгъләм белеп тор, эй бала, أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتب الله لك. Эй бала, әгәр дә өммәт ди, җыелышсалар ди, сиңа файда итәргә берәр нәрсә белән, һич сиңа файда итә алмаслар, иллә мәгәр Аллаһ сиңа язган тәкъдир буенча гына ярдәм итә алыр, файда итә алырлар ди. Монда җәмәгать карагыз, бер кеше дими, ике кеше дими, өммәт ди, өммәт, община. Әгәр дә җыелышсалар, сиңа файда итәргә берәр нинди, алар бернинди файда итә алмаслар сиңа, Аллаһ Тәгалә язганнан узып ди. Күрәсезме? Менә безне ничек иттереп тынычландырга тынычландырган пәйгамбәребез. Кайгырма ди. Сиңа файда итә алмыйлар алар бернинди дә ди. Менә Аллаһ Тәгалә безгә ризыкны бирә бит, димме? Исәнлек, саулык, сәламәтлек, гомерне биргән. Ризыгын язган. Ризык, әйме, яки харам юл белән килә сиңа, яки халәл юл белән килә. Харам белән кәсеп итсәң дә шул ризык килә, артык килми. Халәл юл белән кәсеп итсәң дә шул ук ризык килә сиңа. Пәйгамбәребез әйтә, миңа ди Җәбраил фәрештә килде дә ди, күңелемә ди салды ди. Бер генә кешенең дә ди ризыгы бетми торып, бу дөньядан китмәс дип әйтте ди. Ризыгы бетми торып. Әйе, язылган. Фәәҗмилу фи таләп дип әйтте ди. Шушы ризыкны таләп итегез күркәм матур юл белән дип әйтте. Күрәсезме? Ничек кенә булса да ул сиңа ул ризык килә барыбер ди. Аракы сатсаң да, ул уйлый, о, нихәтле акча килә, әйме? Дуңгыз үрчетеп сата, о, нихәтле акча килде ди, әйме? Яки берәр нәрсәне алды, саткан, арттырып э, сата инде, алдап. О, күп акча килде ди, әйме? Юк, шул ук акча килә сиңа. Халәл юл белән дә, Аллаһ ризалыгы өчен дә. Шул ук мал килә. Ләкин бусын син Аллаһ Тәгаләнең ачуын китереп алдың, бусын Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын аласың. Бусы белән. Барыбер сиңа ул ризык килә. Менә шуны онытмаска кирәк. Шуңа күрә бер файда да китерә алмаслар ди. Аллаһ Тәгалә сиңа язган хәтле генә файда китерә алырлар барыбер ди. Бөтен өммәт җыелышсалар да ди, бөтен өммәт. Авыл, шәһәр халкы, район дими. Ярты дөнья дими, бөтен өммәт җыелышсалар да. Карагыз ничек Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылырга өйрәтә пәйгамбәребез. Аллаһка таянырга. Ни өчен менә чыгып киткән вакытта Бисмиллаһи тәвәккәлту алаллаһ диябез. Ла хаула ва ла куата илля биллаһ. Аллаһка таяндым, тәвәккәл кылдым. Анардан башка көч тә юк, куәт тә юк. Хаул, ла хауля бер җирдән икенче җиргә күчеп китү хаул дип атала. Хаул. Бер халәттән икенче халәткә күчерүче Аллаһ кына. Шушы вакытта әйтәләр, худитә ва вукитә сиңа сине Аллаһ Тәгалә э, саклады, син туры юлда булдың һәм сиңа ва куфитә, сиңа шул җитте дип әйтәләр. Фәрештәләр. Шайтан әйтә, анарга шушы әйбер җитте, Ул туры юлда һәм анарга сак куелды ди, охрана, сак куелды ди. Нәрсә эшли аласыз сез аның белән хәзер дип әйтә ди иблис. Бер нәрсә эшли алмыйсыз дип әйтә. Менә күрәсең, Аллаһка тәвәккәл кылырга өйрәтә һәр вакытта пәйгамбәребез. Дару эчсәң дә, ах бу дару әйбәт димә. Бу вот яхшы табиб димә. Әйе, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә алардан разый булсын, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын дип әйтәбез, әйме? Ләкин шифаны сиңа Аллаһ Тәгалә бирде. Ашап та туя алмыйсың, дәваланып та шифалана алмыйсың, Аллаһ Тәгалә бирмәсә. Аллаһ Тәгаләдән тора бөтенесе. Ни өчен ашап туйганнан соң әйтәбез, Әлхәмдүлилләһилләзи ат'амани ва сақани ва җәгаләни минәл муслимин. Безне ашаткан, ризыкландырган һәм эчерткән Аллаһ Тәгаләгә диябез. Беркем дә ашата алмый, беркем дә эчертә алмый. Менә монда тамагыңа төер чыксын әле берәр инде. Тамагың шешсә дә Йота алмыйсың бер нәрсә дә. Шул хәтле бу җәмәгать гыйбрәт, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Без Аллаһ Тәгаләгә гел э, мактап, шөкер кылып торырга тиешлебез. Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешлебез. Һәм дәвам итә. Ва ин иҗтәмәгу галя ан ядуррука би шәйин лам ядуррука илля би шәйин кад кад катаба Аллаһу алейк. Әгәр дә җыелышсалар ди бөтен өммәт сиңа зыян итәргә, зарар китерергә берәр нинди. Сиңа бернинди зарар китерә алмаслар. Фәкать Аллаһ Тәгалә сиңа язган тәкъдир буенча гына зыян китерә алырлар ди. Куркырга кушмый Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә үзеннән генә куркырга куша. Менә зыян китерерләр инде, нәрсә эшләрмен инде, э, дип әйтеп куркырга кушмый. Аллаһ Тәгалә зыян китерергә теләмәсә, беркем дә зыян китерә алмый. Сихырчы да, дошман да, сүз йөртүче дә һәм башкалар да. Аларга әлбәттә гөнаһ була моның өчен, ләкин Аллаһ Тәгалә теләмәсә бер нәрсә дә булмый. Ризыгың Аллаһ Тәгалә кулында. Бер галим әйтә, мин ди, ризыгымның ди Аллаһ Тәгалә кулында икәнлеген ди белдем. Минем ризыгымны бүтән миннән башка беркем дә ашамаганын белдем дә ди, тынычландым ди. А то мин гел тревогада идем ди. Элек ди, ничек яшәрмен, нәрсә булыр икән ди. Бит менә шулай борчылып яши идем ди. Белдем дә шушыны ди, миннән башка беркем дә минем ризыгымны ашамый. Шуңарга инандым да ди, күңелем тынычланды ди. Шулай дөрес түгелме? Беркем дә ала алмый безнең ризыкны. Руфиатил аклам ва җаффати сухуф. Э, Руфиатил аклам, каләмнәр күтәрелгән, ягъни кәгазьдән яза торган тәкъдир тактасыннан күтәрелгән һәм битләр, шушы дәфтәр битләре, шушы сухуф, сәхифәләр инде кипкән ди. Язылган буявы, э, ягъни буяу э, буялган карасы ни? Сеңгән, все, бетте. Бу хәдисне имам Әт-Тирмизи китерә һәм әйтә хәдисун хәсәнун сахих. Бу хәдис э, хәсән һәм сахих дигән. Һәм бу хәдиснең тагын дәвамы бар. Икенче риваятьтә э, Тирмизидән э, килә торган түгел, ә башка риваятьтә килә тагын. Монысын да әйтеп узам. Ихфазиллаһа таҗидһу амамак. Аллаһны сакла, син аны каршыңда Э, табарсың. Ягъни каршыңда, ник каршыңда? Ул сине каршы алып, җитәкләп үзе бара һәм ярдәм итә сиңа дигән сүз. Тәгарраф илаллаһи фирраха. Тәгарраф илаллаһи фиррахаи э, таны Аллаһ Тәгаләне рәхәт вакытыңда дигән. Рәхәт вакытыңда Аллаһны таны. Авырлыкка төшкәч түгел, рәхәт вакытта. Ягрифке фишшиддә. Һәм ул сине ди таныр ди авыр вакытыңда ди. Менә моның турында әйтеп уздык инде, әйме? Э, мисаллар китердек. Авыр вакытыңда, димәк, кеше Аллаһ Тәгаләне саклап, дине өчен тырышып, гыйбадәттә булып яшәсә дә, Аллаһ Тәгалә аны ниндидер булса бер сынау белән сыный һәм Аллаһ Тәгалә анардан аннары коткара дигән сүз. Авыр вакытта Аллаһ Тәгалә аны коткарачак. Ә монда гел киресенчә, рәхәт вакытында Аллаһ Тәгалә кирәкми, дин кирәкми, мәчет кирәкми, намаз кирәкми, ураза кирәкми, хаҗ кирәкми, корбан да кирәкми, берсе дә кирәкми. Ә авыргач, хәзрәт э, киләле, ни, азан әйтеп китәле. Өйдә тыныч түгел. Менә балам йоклый алмый. Менә әллә нинди өйдә әллә нинди тавышлар. Менә ни йоклап китеп булмый. Менә саташтыра. Менә эшем бармый. Менә тегеләй, менә болай. Менә ахырдан килә ул менә шушылай. Ә, әлхәмдүлилләһ, әле килгән әле ул, ярар. Дөрес урынга килә әле ул, барыбер, әй бит. Э, мәчеткә э, бер нинди бер нигә бармаган күрәзәчегә, әлхәмдүлилләһ. Әле кайберләре шул күрәзәчеләргә йөреп арганнан соң килә ахырдан гына. Әле, ягъни харап булып бетмәгән, әлхәмдүлилләһ. Барыбер менә җиңел вакытта, рәхәт вакытта Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп гыйбадәттә бул ди. Җиңел, рәхәт вакытта. Ә Аллаһ Тәгалә авыр вакытта сине искә алыр ди. Һәм вә'ләм әннәмә ахтаәкә ләм якун лиюсибек. Белеп тор. Бу шул ук әйтә Абдулла ибн Аббаска әйтә инде. Белеп тор, сиңа тигән, сиңа килгән бәла-каза, сынау сиңа тимичә китәргә тиешле булмады ди. Белеп тор ди. Ул сиңа тияргә тиеш иде ди. Тимичә китеп бара торган булмады ул ди. Шуның өчен сиңа тиде ди. Мәсәлән, кайбер кеше әйтә, ә, менә мин шулай, э, менә мин менә әйтәм дә, менә шулай, менә иелеп калдым, мәсәлән, әйме? Менә болай итмәсәм, менә тия иде, болай эшләмәсәм, болай була иде. Юк. Сиңа тияргә тиешле булмады ул. Менә шуны, менә шул, менә шуның аркасында гына мин егылмыйча калдым. Менә шуның сәбәпле генә мин э, аягымны сындырмадым. Ди, сиңа тияргә тиешле булмады ул. Сиңа тигән булса, сиңа тимичә китәргә тиешле түгел иде ул. Мәсәлән, ботак кадала бит менә ботак. Күзеңә түгел, менә монда кырыйга ай бит. Аллаһ Тәгалә сине саклады. Аллаһ Тәгалә сине саклады. Ярый күреп калдым әле түгел. Ярый иелеп калдым әле түгел. Гел бит кеше үзен бит менә шушылай э чыгара. Менә шундый предусмотрительный булган инде ул менә шундый ул кеше. Сиңа тигән әйбер ди. Сиңа килгән авырлык, сиңа сине үтеп китәргә тиешле булмады ди. Сиңа тияргә тиеш иде ул ди. Һәм әйтә, Вәмә асабәкә ләм якун ли ухтиәк. Сиңа тигән әйбер ди, сиңа тимичә китәргә тиешле әйбер түгел иде ди. Күрәсезме? Менә ничек өйрәтә. Үзең белән гаҗәпләнмә, мин шулай эшләдем, болай эшләдем димә. Вәгъләм, белеп тор. Әннән насра мә'ас сабр. Белеп тор, дөреслектә җиңү ди, җиңү. Сабырлык белән килә ди. Сабыр итәргә кирәк. Сабыр итмичә генә, тик кенә утырып, ярдәм килми. Сабырлык гыйбадәт. Әс-сабру дыя дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Дыя, менә бар бит әле зыялылар дигән сүз, әйме? Зыялы. Нәрсә дигән сүз зыялы дип кемнәр кемнәргә әйтәләр? Ә? Укымышлы кешеләргә зыялы диләр. Зыя нәрсә дигән сүз? Яктылык дигән сүз. Ә сабру э, сабыр итү җиңелме, авырмы? Авыр. Ул кыздыра, ул бик каты әрнетә. Ә Аллаһ Тәгалә беләсезме? Кояшны дыя дигән Аллаһ Тәгалә, дыя. Ягъни ул кыздыра бит инде. Ә айны нәрсә дигән? Айны дыя димәгән, о нур дигән аны. Гыйбрәт, зур бер могҗиза. Аллаһ Тәгалә инде 1400 ел элек әйткән, кояшның яна торган әйбер икәнлеген, ә айның нур кояштан ала торган, э, кояштан алганлыгын әйткән яктылыкны. Ә инде, димәк, сабыр итә торган кеше, дыя, димәк, ул шушы яктылыкны каян ала, димәк, шул әрнүләр аша сабыр итеп, үзен чыдатып, түземле булып, шул җиңүгә ирешә дигән сүз. Сабырлык ул җиңел генә булмый. Динең өчен сабыр итәргә кирәк. Беркемгә дә карамыйча динеңне тотарга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте, ахыр заман алдыннан динне тоту күмер тоткан кебек, утлы күмер тоткан кебек булыр дигән. Аны ташласаң сүнә, тотсаң пешерә. Төрле сүзләр әйтерләр, һөҗүм итерләр. Шуңа күрә ул вакытта сабыр итегез дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ва иннал фараҗа мәгал карб. Төрле авырлыклар белән ди, э, авырлыклардан соң ди килә ди, сиңа ди шушы авырлыктан чыгу юллары ди килә ди. Котылу, мәшәкатьтән котылу, ул ди авырлыклар белән, мәшәкатьләр белән киләчәк. Ва анна мәгал гусри юсра. Бусы инде сез беләсездер. Һәм авырлыктан соң ди җиңеллек киләчәк ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Менә бу хадис, бу хадис бардыр бит, шул шул өстәмәсе дә бармы сездә? Менә җәмәгать бу хадис шушының хакында булды. Бик зур тема җәмәгать. Моны һәр вакытта истә тотарга кирәк тормышыбызда. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызны да аның динен саклаучылардан кылса иде һәм безне үзебезне Аллаһ Тәгалә сакласа иде, Аллаһ Тәгаләнең саклавы, яклавы астында булсак иде барыбыз да. Вальхамдулиллахи раббил аламин.